Исәнмесез, хөрмәтле дуслар. Бүген 9 май Бөек җиңүнең 69 еллыгы. Күпме генә еллар узса да, халык хәтерендә Бөек Ватан сугышы иң авыр, иң дәһшәтле сугыш буларак сакланыр. Һәм халкыбызның кылган батырлыклары һәр вакыт хөрмәт һәм соклану белән искә алыныр. Сугыш һәм тыл ветераннары, әби бабайларыбыз, без сезнең алда башыбызны иябез. Бүгенге топ клип программасында җырчыларның әби бабайлары һәм җиңү бәйрәмен ничек үткәрүләре турында сөйләп китәрмен. Һәм инде һәр вакыттагыча бер клипның төшеп калуы, премьера клип, булар барысы да бүгенге бәйрәм чыгарылышында булачак. Ә бу атнага иң аз тавыш җыйган клип менә кемнеке. Мин сине яратам, гел янып тик сине үлеп сөям. Премьера клип бүген Рояз Фасыйховтан «Син булмасаң» дип атала. Роязның иҗатын яратучылар аннан клипны дүрт күзләп көттеләр. Ә хәзер исә клип бар, карарга гына кирәк. Карагыз һәм тавышлар юлларга да онытмагыз. Син булмасаң, белмәс идем бу тормышның шатлыкларын. Син булганга мин канатлы сөйгән ярым. Син булмасаң, очмас идем мәхәббәтнең күкләрендә. Син яшисең күңелемнең türlərində. Син булмасаң, очмас идем мәхәббәтнең күкләрендә. Син яшисең күңелемнең türләрендә. Син булмасаң, янмас идем күренмәслек ут ялкында. Белмим уйлар идем икән кем хакында. Ышанмаста идем хәтта мәңге сүнмәс хис барына. Әлдә әле син очрадың юлларымда. Ышанмаста идем хәтта мәңге сүнмәс хис барына. Әлдә әле син очрадың юлларымда. Шуны, кавышуны, минем өчен син бердән бер аңлашуны. Тик син генә уйларымда, моңнарымда, җырларымда булсаң иде гомерлеккә яннарымда. Тик син генә уйларымда, моңнарымда
ömürlükке yanlarımda bulsan idi ömürlükke yanlarımda. Узган атнаның премьерасы Карина Лалаева белән Рустам Трапезниковның дусларга җырына төшерелгән клиплары иде. Каринаның бабасы сугыш вакытларын оныгына сөйли торган булган. Карина хәтта бабасының сугыш вакытында төшерелгән фильмнарда, массовкаларда катнашканын да белә. Шулай итеп, аның бабасын тулы хукук белән киноактер дип тә әйтеп була. Менә оныгы кемгә ошап, клипта төшкән икән. Yazlar jitkəş közdə көңіліме Tərəq bulurluq bir dost kirək Şatlıq, qayğı, həsrət Kiləsə mingə Yanımda bulurluq dost kirək Qulna qulğa Jitakləb biz Birgə ötüb girdə yollarla Yaxın dostlar Sizgə tərək bulsa Badrın bilib saqla Yaşadın Badrın bilib saqla Yaşagın Nasihat bilesin Kuryaş dostunla can Tanışlana Sine karşında kile kuresin Kulu kulga Şitekle bez Birgə ötüb girdə yollarına Sizgə tərəq bulsa Qədəm bilib saqla Yaşagəz Qədəm bilib saqla Yaşagəz Sigərtəli ömür yolları birgə Udik biz dostlar Nəsələr əzərləgən Şingel öter biz varsın oğlarına Kulna kulga Jitekle biz Birgə ötüb girdə yollarına Yaxın dostlar Sizgə tərəq bulsa Qədrən bilib saqla Yaşagəz Qədrən bilib saqla Qədrən saqla Qədrən bilib saqla Yaşagəz
Илназ Сафиуллин 9 май бәйрәмен гаиләсе белән каршы ала. Аның әтисенең әтисе Габдулбарый бабай сугышта катнашып, ватанны саклаган кеше. 87 яшенә кадәр безнең белән яшәде. Мин балачакта бергә пишән чабарга чыга идек. Тракторда йөртә иде дип искә алды үзенең бабасын Илназ Сафиуллин. Су буенда ялгыз аккош кайрылган канатларны кайрау айрылу газаплары. Айрылмагыз булса да сәбәпләре, канатларны кайрау айрылу сәгатьләре. Шит кошны пар итмәс аккош, ялгыз канат какса да, без дә бергә була алмабыз, сулар үргә акса да. Ялгыз аккош күргән саен өзелә бәгырьләрем. Нигә соң бергә шакларның белмибез кадерләрен. Ялгыз аккош күргән саен өзелә бәгырьләрем. Нигә соң бергә шакларның белмибез кадерләрен. Талларга барып сөйләдем, белмәдем бөгеләсен. Bilmedim dallarga karab, üzegim üzülesin. Dallarga karab mınayam, ağır minutlarımda. Bir yalgızımını yandırma, mehabbet mutlarında. Yalgız akkoş kürgen sayın özele bägirlerim. Niyasım birge şaklarının bilmibez kaderlerin. Ayrılmagız bulsa da sebepleri. Kanatlarına ayrılу сәгатьләре. Кызганычка каршы Гөлнара Тимирҗановның бабайлары икесе дә гарип булу сәбәпле сугыш тылында түгел, хезмәт тылында эшләгәннәр. Менә күрше бабайлары Япон сугышында да, Бөек Ватан сугышында да булганнар. Мин аларны бик сагынып искә алам. Бик ярата торган идем мин бабай әбиләрне. Күрше әби бабайларга да сәдака итеп бала чакта сөт кертә торган идем ди Гөлнара. 9 май көнне Гөлнара сугышка багышланган кинолар карарга ярата икән. Бигрәк тә совет чорында төшерелгән иске фильмнарны. Менә Дани Зайнуллинның бабасы Бөек Ватан сугышында танкист булып хезмәт куя. Туган ягына бер күзе яралы килеш әйләнеп кайта. Хәзер инде ул исән түгел. Бәйрәм көнендә аны искә алу үзенә дуга булып барып ирешсен диде Дани.
tekilse de Işıraşalmay iken iki yar Qaragaylı urman işlerinde Üzügelengen kibik saksıqlar Yazmış ulay usalı alıdağanının Yasalığanımı elle yazıqlar Gürüşüge haqsız alğanalar Saksıq bulup yeşi iki yar Gözlerinden kaynar damşı damşı Erici yaşları toma bulup uzar Aradağı derya sularına Saksık köyünü köylü iki yar Yazmış ulay usalı alıdağanımın Yasalığanımı elle yazıqlar Gürüşüge haqsız alğanalar Saksıq bulup yeşi iki yar Yazmış ulay usalı alıdağanımın Yasalığanımı elle yazıqlar Gürüşüge haqsız alğanalar Saksıq bulup yeşi iki yar Mengü ışraşalmaz yarları gün Dilgelgenler nasıl qaraşılar İki yardan damğanı koynar yeşler Deryalarda kuşlu ağalar Yazmış ulay usalı alıdağanımın Yasalığanımı elle yazıqlar Gürüşüge haqsız alğanalar Saksıq bulup yeşi iki yar Yazmış ulay usalı alıdağanımın Yasalığanımı elle yazıqlar Gürüşüge haqsız alğanalar Saksıq bulup yeşi iki yar Saksıq bulup yeşi iki yar Saksık bulup yeşi iki yar Jirşi Алтынай сугышта катнашкан әнисенең әтисе турында сөйләп китте. Ул аны карт әти дип йөртә торган булган. Аның сөйләгәннәрен Алтынай дәфтәргә язып барган. Әлеге дәфтәр аларның өйләрендә кадерләп саклана. Дәфтәрдәге язмалардан берничәсен Алтынай безнең белән дә уртаклашып китте. Карт әти 1941 елның 29 июнендә сугышка киткән. Белоруссиянең Гомель шәһәрендә бик каты сугыш вакытында беренче тапкыр яраланган. Аннан Новочеркасск, Сталинград шәһәрләрендә, Кыр госпитальләрендә дәвалана. 41-43 елларда Донбасс, Алма-Ата, Киев шәһәрләрендәге хәрби хәрәкәтләрдә катнаша.
Tağın 2 tapqır qo'llari yaralana. Шул algan yaralары нәтижесендә хәтерлим карт әтинең qo'llары калтырый иде. Безнең киләчәк өчен сәламәтлекләрен дә, гомерләрен дә кызганмаганнар инде алар ди чираттагы клип хуҗасы. Яшьлегемнең язын, мәхәббәтем назын, йөрәккәем һаман сагына. Син кайдасың, иркәм, көтәм кичен иртән, күрешәсе иде тагы да. Син кайдасың, иркәм, көтәм кичен иртән, күрешәсе иде тагы да. Яшьлегемнең язын, мәхәббәтем назын, булмый икән, булмый онытып. Хәлең ничек димә, бәгыремне телмә, күпме еллар яшим ут йотып. Хәлең ничек димә, бәгыремне телмә, күпме еллар яшим ут йотып. Яшьлегемнең язы, мәхәббәтем назы, һаман әле күңел түрендә. Кул яулыгын калды, көтеп күзләр талды, якты нурын калды күңелдә. Кул яулыгын калды, көтеп күзләр талды, якты нурын калды күңелдә. Кул яулыгын калды, көтеп күзләр талды, якты нурын калды күңелдә. Кул яулыгын калды, көтеп күзләр талды, якты нурын калды күңелдә. Якты нурын калды күңелдә. Лилия Гимаддинова үзенең бабасы турында сөйләп китте. Сиддиков Мөхәммәдулла Мөхәммәд Сиддик улы Мөслим районы Нарат Асты авылында туа. Төркмәнстанның Нефтьдак шәһәрендә армиядә хезмәт иткән чакта сугыш башлана һәм ул сугышка китә. Аңа 1941 елда 24 яшь була. Сугышны башыннан азагына хәтле уза. 506-нчы минометный полкта разведчик булып хезмәт итә. Фашистларның 2 пулеметлы бронемашинасын юк иткәне өчен батырлык медале белән бүләкләнә. Лилия үзе кичкенә чагыннан бирле әти-әнисе белән, хәзер инде үз гаиләсе белән ел сайын көндез парад карарга, ә кич белән салют карарга чыга.
bir idim şeşke bulup nazlı qarashing bilan meni jilit seni yaratgan ko'nglim hisga to'lib Aşkını tide yürek Singine nina gerek Bitmesin idi bu akiyet Singine nina gerek Götürgen gülek Aşkını tide yürek Bu biz muhabbet Singine nina gerek Bu sevdiğine Bitmesin idi bu akiyet Ramila bilan Razila Batırovalar җиңү бәйрәме турында менә булай диделәр. 9 май бәйрәме дигәч күңелләрне горурлык баса. Чөнки ике як нәселебездә сугышта катнашкан бабайларыбыз, туганнарыбыз бар. Мәктәптә укыганда һәр елны линейкада катнаша идек. Хор белән сугыш тематикасына багышланган җырларны башкара идек. Хөрмәткә лаек булган ветераннарны тыңлый идек диялар. Кызганыч, сугышта катнашкан ветераннарыбыз якты дөньяда бик аз калдылар. Аларны сакларга, хөрмәтләргә онытмаска кирәк дип иманладылар гүзәл кызлар үзләренең сүзләрен. Рәхмәт кызлары, җылы сүзләрегез өчен.
айтып biz birinchi ishlikni de açıp jiberemiz. Azat Fazlıyev'nin babası soğuş başında ok gitip 44-yılda yaralanıp kaytar. 4 yıl boyu soğuşta bulgan babam bilen bik gururlanam. Kızganish hazır bizning aramızda yo'q indi diyor. Мәктептен оқыған чорда Азат 9 майны бүтін ауыл халқы белән строевой маршлар ясап искә алган булганнар. Ә хәзер ел сайын ветераннар өчен җырлап үткәрә икән. Әйдәле Азат, бүген дә әби бабайларны котлап бер яхшылап җырлап ал. Qarali babaqay, bigirek men sen aşağıman ekan. Sen mi? Mena mı? Ey Azat. Bilasizmi biz yaşayacakda dünyanın ostini üstüge getirip yaşaytırgan edik. Köpme kızının başını eğlendirdik. Köpmesi bizden arttan yüzü yürüdü. Yaşlık bidol birgine. Mehabetten yanıp giydik, özlüp yarlarını seydik. Yaşağında var da matur saylanıp durmayı idik. Hey yaşlık bittulu birigine, uzayken tizgine. Yaşlık bittulu gımirlerinin tatlı mizgelegine. Yaşlık bittulu birigine, uzayken tizgine. Yaşlık bittulu gımirlerinin tatlı mizgelegine. Yaşlı gımri kıskayken siz mi kaldım utikenin. Ontulmi tevge yarımlı tünler bu yegitikenin. Hey yaşlık bittulu birigine, uzayken tizgine. Yaşlık bittulu gımirlerinin tatlı mizgelegine. Görmey kaldım, bilmey kaldım yaşlığımның uzğanın. Ötkenlerini hatırlata barımınlı jırlarım. Hey yaşlık bittulu birigine, uzayken tizgine. Yaşlık bittulu gımirlerinin tatlı mizgelegine. Yaşlık bittulu birigine, uzayken tizgine. Yaşlık bittulu gımirlerinin tatlı mizgelegine. Yaşlık bittulu birigine, uzayken tizgine. Yaşlık bittulu gımirlerinin tatlı mizgelegine. Hop hey! Yaşlık bittulu birigine, uzayken tizgine. Yaşlık bittulu gımirlerinin tatlı mizgelegine. Yaşlık bittulu gımirlerinin tatlı mizgelegine. Tatlı mizgelegine. Автор башкаручы Гүзәлия үзенең сугышта катнашкан бабайларын хәтерләми. Алар мин кичкенә вакытта ук вафат булдылар ди. Ләкин 9 май белән булган хатирәләрен безгә яңартып китте. Мәктәптә укыган вакытта Тимурчылар командасы тизеп, ветераннарга булышып бергәннәр. Ә менә парадка матур итеп киенеп, кулларына шарлар, чәчәкләр һәм байраклар тотып, горур кыяфәт белән чыкканнар. Ә инде парадтан зур эш эшләгән кешеләр сыман матур итеп елмаеп кайта идек ди Гүзәлия.
birlerin taşlap gitkenler işitse dağın yaşın tüküsün Eyde garmon oyna koşalıp jırlayım Uyaki ağılın ilerim Mindi tanıtmadım şu kader yaratam Hammanı da sağınam avalık ilerim Eyde garmon oyna koşalıp jırlayım Uyaki ağılın ilerim Mindi tanıtmadım şu kader yaratam Hammanı da sağınam avalık ilerim Güzekinizdir bu yeni garmon Mağıla tuğan yağımdan Garmonumun havıl histelligi Yüreklerde sabı şağımdan Eyde garmon oyna koşalıp jırlayım Uyaki ağılın ilerim Mindir tanıtmadım şu kader yaratam Hammanı da sağınam avalık ilerim Eyde garmon oyna koşalıp jırlayım Uyaki ağılın ilerim Mindir tanıtmadım şu kader yaratam Hammanı da sağınam avalık ilerim Hammanı da sağınam avalık ilerim Хәзер бу атнада иң күп тау җыеп, үзенә тиңнәре булмаган һәм беренче урынны яулаган клип хакында. Ансуның әнисе ягыннан бабайсының һәм әбисенең әтиләре икесе дә сугышта булганнар. Бер бабасы разведчик булып хезмәт итеп һәлак булган. Кабре Санкт-Петербург өлкәсенең Дубки авылы янында. Икенче бабасы исән-имин әйләнеп кайту бәхетенә ирешсә дә, сугышта алган яралары нәтиҗәсендә бик тиз үлеп китә. Ике әбисе дә бишәр баланы үзләре тәрбияли. 9 май бәйрәмендә мин кичкенәдән митингларда җырлап үстем. Хәзер дә шул традицияне дәвам итәм. Бу бик күңелле бәйрәм булса да, күңелдә ниндидер моңсулык, ямансулык уята. Хәтта елаган вакытларда була, ди Ансу 9 май бәйрәме турында. Seni min yazmış ile alıp gelgen ahıra göresin Her gün sayın seni gille Benim gille bikte göresin En yakın kışım sen bir toz işim En tatlı düşüm Balla jemişim Altın kımışım Yürek dibişim Yürektağı Yaktı yıldızım sen Yürekteki Tatlı hıyalım sen Canımdağı Жылы кuyашым sen Көңілдегі Yazgı solışım sen Әгер мен шулай жандай Көріп өзлеп сүймесең Atmasıydın güller kebek Maturgayım benim demesen
erkem seydin Dinler görüp ırur akışka Sen mine bölek etken üçün Rahmet eydim yazmışka Sen mine gerek, men sana gerek Bizde bir tek yalkınlı yürek Suyu var demek, olin zor bölek Yaraktağın yaktı yıldızım sen Yürekteki tatlı hayalım sen Şanımdağı yıllık yaşım sen Köngüldeki yazgı sollaşım sen Hey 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 Sen koyuşum yürekteki tatlı hayalım Шулай итеп бүгенге топ клип китеп барады. Тамам. Ошаткан клипларыгыз булса, алар өчен тавыш юлларга онытмагыз. Тавыш юлауның 2 бик җайлы ысулын исегезгә төшерәм. Берсе SMS аша, икенчесе интернетка кирип сайтта тавыш бирү. Бүгенгә сезнең белән мин Ильяс Газизов сау булашам. Дөньялар тыныч булсын, көннәр якты булсын. Җиңү бәйрәме белән сезне. Син бүтәннәргә һәм үз-үзеңә ошар өчен киенәсең. Син стильле киемнәр сайлыйсың. Синең уйларың, хыялларың артыннан оча. Үз-үзеңә ышанычың артсын дисәң, Санфа кибете синең өчен. Ир-егетләр өчен үз киемнәрнең, аяк киемнәр һәм аксессуарларның киң сайлау мөмкинлеге. Санфа XL 3 этаж, модный размер.